إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد إمام أحمدның хадис жиынтығында қисса келе, бұл қиссаны Усман ибн Аффан, Аллах оннан разы болсын, тапшыра. Һәм әйтә, бір вақытны минең янымнан Умар ибн Хаттаб үтте, һәм сәлам әйтте миңа. Ләкин мин аның үтүен һәм сәлам бирүен сизмәдем. Яни уйда, фикердә иде. Һәм Умар ибн Хаттаб Абу Бакр янына килде, сорар өчен, нәрсә булды микән Усман белән? Һәм булар икесе Усманга юл тоттылар, һәм сорадылар. Һәм Абу Бакр әйтте, синең кардәшең Умар синең яныннан үтеп сиңа сәлам бирде, ни өчен син аңа сәламны кайтармадың? Һәм Усман әйтә, ул миңа сәлам бирмәде диде. Умар моңар әйтә, юк, мин сиңа Аллаһ белән ант итәм, сәлам бирдем дип. Һәм Усман әйтә, Аллаһ белән ант итәм, мин моны сизмәдем диде. Һәм Абу Бакр сорады моннан соң, бәлки берәр эш белән, берәр фикер белән мәшгуль булдыңмы? Һәм Усман әйтте, әйе диде. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үлде, ләкин кыямәт көнендә ничек кытылырга, газаптан ничек кытылырга мин сорамадым аннан диде. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үлде, ләкин моның турында мин аннан сорамадым диде. Яни менә шундый ничек итеп кыямәт көнендә кытылырга микән, шундый уй фикер белән Усман йөрде. Һәм моңар Абу Бакр әйтте, минең дә шундый фикер, уем бар иде. Һәм мин моны Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямнан сораган идем. Һәм ул әйтте, кем миннән мин абыйыма әйткән сүзне кабул итә, һәм ул сүзне миңа кайтара, ягъни ул сүзне кабул итеп шәһадәт китерә, бу аңа кыямәт көнендә кытылу булачак диде. Яни кем ла илаха иллаллаһ әйтә, кабул итә, һәм теле белән әйтә, ул аңа кытылу була кыямәт көнендә диде. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә Мәрйәм сүрәсендә 71-72 аятларда: "Ва ин минкум илля варидуха кана аля раббика хатман мақдия". Һәр берегез, һәр кеше җәһәннәм янына киләчәк. Җәһәннәмне күрәчәк, җәһәннәмнән үтәчәк. Һәм бу Раббың үз өстенә тиешле итеп алды. Яни бер кеше дә моннан кытылмый. Һәр беребез җәһәннәмгә киләчәкбез. Һәр беребез җәһәннәмне күрәчәкбез һәм җәһәннәмнән үтәчәкбез. Аннары соң җәһәннәмне күргәч, Аллаһ Тәгалә әйтә: "Сумма нунajjil лазина аттaqaw ва назара az-залимина фиһа җисия". Аннары соң тәкъвалы бәндәләрне без коткарабыз. Һәм залим кешеләрне шунда калдырачакбыз. Һәм галимнәр әйттеләр, бу сират күпере турында әйтә. Яни һәр бер кеше нинди генә
ничек кенә Аллаһ Тәгаләгә якын булмасын, алар һәрберсе җәһәннәмнән үтәчәк, җәһәннәмне күрәчәк, ләкин бөтенесе дә котыла алмаячаклар. Кайберләре шул җәһәннәмдә калачаклар, шул җәһәннәмгә эләгәчәкләр, кайберләре тизлектә җәннәткә үтәчәк. Һәм Раббың, һәм Аллаһ Тәгалә әйтә: "Кана аля раббика хатман мақдия." Раббың аны үз өстенә тиешле итеп алды. Һәм һәрбер кеше ничек итеп кыямәт көнендә котылырга, газаптан, Аллаһ Тәгаләнең ачуыннан уйланырга тиеш. Ничек итеп җәннәткә керергә һәм ничек итеп уттан сакланырга. Һәм һәрбер нәрсәнең сәбәпләре бар. Һәм кыямәт көнендә котылуның иң зур сәбәбе булып тора, ул Аллаһ Тәгаләне берләү һәм аңа ихласлы булу, ширк кылмау. Ничек Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Абу Бакрга әйтте: "Мин абыйыма, ягъни Абу Талибка әйткән сүзне кем кабул итә, ул сүз аңа кыямәт көнендә котылу булачак" диде. Ягъни таухид сүзен, ла илаха илляллаһ сүзен аны әйтү генә түгел, бәлки аның хакыйкатен үтәү, аның мәгънәсенә ышану, аның мәгънәсен аңлап, аның мәгънәсенә ышанып, тел белән әйтү һәм гамәл кылу, ягъни аның хакыйкатен үтәү. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ма халактул джинна вал инса илля лиябудун." Җиннәрне һәм кешеләрне мин миңа гыйбадәт кылыр өчен генә бар иттем, диде Аллаһ Тәгалә. Ягъни бер максат кына дөньяда, ул Аллаһ Тәгаләне тану, аны берләү. Һәм бу сүзне үтәү, ничек әйттек, кабул итеп тел белән әйтү, кешене кыямәт көнендә җәһәннәм утыннан яки бөтенләй коткарачак, яки мәңге калудан коткарачак. Бөтенләй коткарачак, әгәр дә ул тулысынча үтәгән булса, мәгънәсен, хакыйкатен тулысынча үтәгән булса, ул җәһәннәм утыннан бөтенләй котылачак. Әгәр дә инде бу сүзне кабул иткәч тә гынахлар кылса, харамнар эшләсә, харам эшләр эшләсә, фарзларын үтәмәсә, бу ишракта ул мәңге калудан гына котылачак. Инде газабын, тиешле газабын җәһәннәмдә алачак, ләкин инде мәңге генә калмаячак. Бу сүз аңа котылу сүзе булачак кыямәт көнендә. Икенче сәбәп булып тора, әгәр дә без җәһәннәм утыннан котылырга телибез, бу Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның сөннәтенә әһәмият бирү, аны өйрәнү, аның тормышын өйрәнү, аның кебек яшәү. Чөнки без шәһадәт китергәндә ла илаха илляллаһ кына дип калмыйбыз, бәлки Мухаммад Расулуллаһ дип әйтәбез. Шәһадәт китерәбез Мухаммадның Аллаһның илчәсе икәнен. Һәм бу сүзнең хакыйкате шулай ук бар. Ягъни без шулай итеп шәһадәт китерсәк, беренчедән аның тормышын өйрәнеп, аның сүзләрен өйрәнеп, аның хикмәтен өйрәнеп, үзебезнең тормышыбызда кулланырга тиешбез. Аллаһ Тәгалә әйтте: "Лaqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." Сезгә Аллаһның илчесендә яхшы үрнәк булды, диде. Ягъни Аллаһ илчесе безгә ничек итеп гыйбадәт кылуда иң яхшы үрнәк булды. "Ва ма атакумур расул фахузуһу ва ма нахакум анху фантаху." Аллаһ илчесе әйткән сүзләрне, эшләгән гамәлләрне кабул итегез, алыгыз, һәм ул тыйган эшләрдән тыелыгыз. Өченче сәбәп. Аллаһ Тәгалә әйтте: "Ва ман юти'иллаһа ва расулаһу ва яхшаллаһа
ويتقي فأولئك هم الفائزون. Кем Аллаһ Тәгаләгә буйсына, аның илчесенә һәм Аллаһ Тәгаләдән курка, алар җиңеп чыгучылар диде. Алар җиңеп чыгучылар. Өч сыйфат билгеләде монда. Кем Аллаһ Тәгаләгә буйсына, аның илчесенә һәм Аллаһ Тәгаләдән курка диде. Ягъни курку сыйфатын өстәде Аллаһ Тәгалә. Һәм курку хашья, ягъни гыйлемгә нигезләнгән курку, ул гыйлем белән генә килә. Шуңар Аллаһ Тәгалә әйтә: "Иннама яхшаллаху мин ибадихил улама". Аллаһны хакыйкый курку белән гыйлемле кешеләр генә курка диде. Ягъни Аллаһ хакында гыйлемең өстәлгән сайын, Аллаһ Тәгалә турында күбрәк мәгълүмат булган сайын, синең Аллаһ Тәгаләгә карата куркуың да артачак. Һәм Аллаһ Тәгаләгә итагатың, Аллаһның илчесенә итагатың артачак. Шулай ук сәбәпләрдән булып тора, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям янына бер кеше килде. Уқба ибн Амир, Аллаһ аннан разый булсын, һәм әйтте: "Я Аллаһның илчесе, ничек котылырга? Ничек кыямәт көнендә котылырга?" Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Имлик алейка лисанак ва ла яс'ака байтук вабки аля хати'атик." Телеңә хуҗа бул. Беренчедән, телеңә хуҗа бул. Иеңнең киңлеге сиңа җитәрлек булсын, һәм гынахларың өчен йола. Ягъни беренче итеп әйтте, телеңә хуҗа бул диде. Әгәр дә әйтәр сүзең хәерле икән әйт, әгәр дә әйтәр сүзеңдә хәерлек юк, әгәр дә әйтәр сүзеңдә файда юк, әйтмә диде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. "Ман кана юъмину биллаһи вал яумил ахир, фалякул хайран ау лиясмут." Кем Аллаһ Тәгаләгә һәм кыямәт көненә ышана, ул хәерлене генә әйтсен, яхшыны генә әйтсен, яки дәшмичә торсын. Ягъни хәерле сүз юк икән, әйтмә диде. Аннары соң Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "И киңлеге сиңа җитәрлек булсын." Бу сүзләрдә бик күп мәгънә безгә, бик күп файда безгә. Ягъни беренче мәгънәләрдән булып тора, әгәр дә дөньяда фитнәләр таралса, һәм һәрбер кеше бүленә башласа, өеңдә бул диде. Фитнәләргә кушылма диде. Шулай ук мәгънәләрдән булып тора, дәүләт эшләрен, кеше эшләренә борыныңны тыкканчы, үз гаиләң белән шөгыльлән. Үз өең белән шөгыльлән. Үзеңне һәм гаиләңне беренче итеп коткар уттан. И киңлеге сиңа җитәрлек булсын диде. Ягъни беренче итеп үз өең белән шөгыльлән, аннары соң инде дөнья хәбәрләрен кара диде. Ягъни күп кеше ашыга, менә хәзер хәбәрләр башлана, дөньяда нинди хәбәрләр бар икән, мәчеттә, бүтән җирләрдә утыралар, дөнья хәбәрләрен сөйләшеп. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Иең җитәрлек булсын" диде. Ягъни дөнья хәбәрләренә кысылганчы, үзең белән һәм иең белән шөгыльлән, гаиләң белән шөгыльлән, хатының белән шөгыльлән, балаларың белән шөгыльлән. Иеңдә гыйбадәтләреңне кыл, иеңне төзәт. Иеңне, чөнки дәүләт төзәтү, ул ий төзәтүдән башлана. Җәмгыять төзәтү, ул гаилә төзәтүдән башлана. Аннары соң Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Вабқи аля хатиатик", гынахларың өчен йыла диде. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям күп очракларда дуа кыла иде: "Аллаһумма гфир ли занби куллах", я Аллаһ, минең бөтен гынахларымны гафу ит. "Диккаху ва җиллах",
аның кечесен һәм зурысын, аның күбесен һәм әзен, әүвәләһу вә ахирah, әүвәлгесен һәм ахиргысын, вә аланиятәһу вә сиррah, ачык итеп эшләгәнен һәм яшерен итеп эшләгәнен. Шулай ук кеше үз кылган гамәлләре турында күп очракта оныта. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ахсахуллаху ва насух". Аллаһ Тәгалә гамәлләрегезне, гынаһларыгызны, изгеләрегезне шылгап алды, ә сез күбесен оныттыгыз диде. Шуңар Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям шулай итеп истигъфар кыла иде: "Аллаһумма инни астагфирука мимма та'лам". Я Аллаһ Тәгалә, син белгән гынаһлардан, син миндә белгән гынаһлардан мин гафу үтенәмен дип сорый иде. Ягъни кеше һәрбер гынаһын истә тота алмый. Ул кеше онытучан. Шуңар Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям шулай итеп кыла иде: "Син белгән гынаһларымны гафу ит" дип әйтә иде. Шулай ук Кыямәт көнендә котылу сәбәпләреннән булып тора. Моны Ан-Нуъман ибн Кауқал исемле сахаба тапшыра, Аллаһ аннан разый булсын. Ул Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям янына килә һәм әйтә: "Я Аллаһның илчесе, я Аллаһның илчесе, әгәр дә мин фарыз намазларны укысам, харамны харам итеп танысам, халалны халал итеп танысам, ягъни халал эшләрне эшләп, рөхсәт ителгән эшләрне эшләп, харамнан саклансам, һәм харам гамәлләргә якын килмәсәм, һәм харамны харам итеп ышансам, халалны халал итеп ышансам, җәннәткә керәчәкменме?" Ягъни менә бу борчый аны. Ничек итеп котылырга, ничек итеп җәннәткә керергә? Уй фикере шунда. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйтте: "Әйе, керәчәксең" диде. Һәм бу сахаба әйтте: "Валлаһи ла азиду аля залика шайъан". Мин моңар бер нәрсәне дә, мин моннан артык бер нәрсәне дә эшләмәячәкмен диде. Һәм Аллаһ Тәгалә шундый кешеләр турында, менә шундый әйберләр турында уйлый торган кешеләр турында әйтә: "Валлазина джахаду фина ланахдияннахум субулана ва инналлаха лама'ал мухсинин". Кем безнең ризалыгыбызга ирешер өчен тырышлык күрсәтә, сабырлык күрсәтә, без аны безгә илтә торган юллар белән, безнең ризалыгыбызга, җәннәткә илтә торган юллар белән алып барачакбыз. Кем тырышлык күрсәтә, сабырлык күрсәтә, ва инналлаха лама'ал мухсинин, һәм Аллаһ дөреслектә мухсиннәр белән, изгелек кылучылар белән. Шулай ук Кыямәт көнендә котылу сәбәпләреннән булып тора кыямәт көне турында уйлау, хисап турында уйлау. فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَيَقُولُ هَاؤُمُ اقْرَءُوا كِتَابِيَهْ. Кемгә китап уң кулына бирелә. Ягъни кыямәт көнендә кемгәдер уң кулга биреләчәк, ә кемгәдер сул кулына биреләчәк. Аллаһ Тәгалә уң кулга бирелгән, китап бирелгән кешеләр турында әйтә: "Ә кемгә китап уң кулына бирелә, ул әйтәчәк сөенешеннән: Ха умукрау китабия, минең китабымны укыгыз, карагыз, мин котылдым". Ни өчен котылды соң ул? Ни өчен ул котыла алды? Ни өчен аның китабы уң кулына бирелде? Инни зананту анни мулaqin хисабия. Мин хисапка ышана идем диде. Мин хисапка ышана идем диде. Ягъни әзерләнде. Сорау бирергә әзерләнде. Чөнки ышану булды. Ышану булгач, әзерләнү дә булды. Шуңар аңа китап уң кулына бирелде. Фахуа фи ишатир радия. Һәм ул разый булган тормышта булачак. Фи җәннәтин алия, биек булган җәннәттә. Шулай ук Аллаһ Тәгалә
Кыямәт көнендә кытылган кешеләр турында әйтте: «Инна кунна каблу фи ахлина мушфиқин, фаманналлаху алейна ва вақана азабас самум». Ни өчен газаптан кытылдылар? Ни өчен Аллаһ Тәгалә аларга рәхмәтен күрсәтте? Алар әйттеләр: «Без дөньяда кешеләр арасында булганда без Раббыбыздан курка идек» диде. Без Раббыбыздан курка идек, әзерләнә идек. Бер вакытны Фудейл ибн Ияд, Аллаһ аннан разый булсын, бер вакытны бер гынах, күп гынах кыла торган кешене очратты. Һәм әйтте: «Күп еллар син яшисең, күпме син яшисең инде? Ничә сиңа яшь? Һаман туктамыйсың». Һәм ул әйтте: «Мин 60-ка җиттем» диде. 60-ка җиттем диде. Һәм Фудейл ибн Ияд әйтә: «Син тормышның ахырына җитәсең бит инде» диде. Аңламадыңмы ни син менә бу 60 ел Раббыңа бардың, Раббыңа юл тоттың, һәм инде шул юлыңның ахырына җиттең диде. Һәм бу кеше әйтте: «Инна лиллаһи ва инна илайһи раҗиун». Дөреслекдә без Аллаһ Тәгаләнеке һәм аңа кайтачакбыз. Яни һәрберебез үләчәкбез. Һәм бу галим әйтә: «Бу сүзнең мәгънәсен аңлыйсыңмы син? Яки кешеләр әйткәнчә әйтәсең генәме?» Һәм ул әйтте: «Моның мәгънәсе нинди соң?» Ул әйтте: «Инна лиллаһи», без Аллаһ Тәгаләнең куллары, без Аллаһ Тәгаләнеке, ягъни Аллаһ Тәгаләнең куллары, ва инна илайһи раҗиун, һәм без аңа кайтачакбыз. Менә моны куллыкны үтәдек өчен, җавап бирер өчен. Җавап бирә алабызмы? Һәм ул әйтте, һәм галим дәвам итте һәм әйтте: «Бел, син Аллаһ Тәгаләгә моның өчен җавап бирәчәксең, һәм Аллаһ Тәгалә синнән сораячак, һәм бу сорауга җавапны әзерлә». Һәм ул әйтте: «Ничек кытылыргансың? Мин 60 ел инде яшәдем» диде. 60 ел гынах кылдым диде. Һәм ул әйтте: «Калган тормышыңны төзәт, узган тормышың гафу ителәчәк. Әгәр дә калган тормышыңны да төзәтмәсәң, узган тормышың өчен дә җавап алачаксың» диде. Калган тормышыңны төзәт, узган тормышың өчен гафу ителәчәк. Әгәр дә калган тормышыңны да төзәтмәсәң, узган тормышың өчен дә җавап алачаксың диде. Шулай ук кыямәт көнендә кытылу сәбәпләрдән булып тора ул Аллаһ Тәгаләдән сорау, аңа ялвару. Ва иза саалака ибади анни фа инни қариб. Әгәр дә минең турында кулларым сорасалар, әйт: мин якын. Яни җавабым белән якын, гыйлемем белән якын, ишетүем белән якын. Уҗибу даъвата да'i иза да'ан. Дуа кылучыга җавап бирәчәкмен дуасына. Фалиястаҗибу ли, миңа да җавап бирсеннәр. Вал ю'мину би, миңа ышансыннар. Ла'аллахум яршудун, бәлки туры юлдан барачаклар. Ва кала раббукум уд'уни астаҗиб лакум. Һәм Раббыгыз әйтте: дуа кылыгыз, миннән сорагыз, җавап бирәчәкмен. Чөнки Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте булмаса, берегез дә туры юлга басмас иде. Аллаһ Тәгаләнең теләге булмаса, берегез дә намаз укымас иде, ураза тотмас иде. Шулай итеп сахабалар әйтәләр иде: «Лаулаллаху маһтадайна». Әгәр дә Аллаһның рәхмәте, теләге булмаган булса, без туры юлга басмас идек. «Вала сумна вала саллайна». Ураза да тотмас идек, намаз да укымас идек. Шулай, шуңар күрә Аллаһ Тәгаләдән сорарга кирәк. Аллаһ Тәгалә кыш кыдрат бирүче. Аллаһ Тәгалә сезне кыямәт көнендә газаптан саклый алучы, саклап калып ала. Шулай ук кыямәт көнендә саклану, кытылу сәбәпләрдән булып тора истигъфарны күп кылу. Аллаһ Тәгалә әйтә Пәйгамбәребезгә мөрәҗәгать итеп: «Ва ма кана Аллаһу лию'адзибахум ва анта фихим ва ма кана Аллаһу му'адзибахум ва хум ястагфирун». Аллаһ Тәгалә аларга
мөшрикләргә газап бирмәячәк, син алар арасында булганда. Һәм Аллаһ Тәгалә газапламас, алар истигъфар кылсалар диде. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям мөминнәрне калдырды, киләсе бүтән дөньяга күчте һәм бу иминлек бетте. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям безнең арабызда түгел, ләкин икенче вакытта калды. Аллаһ Тәгалә газапламас, истигъфар кылсак, гынахларыбыз өчен гафу үтенсәк. Шулай ук кытылу сәбәпләрдән булып тора, кеше үз гамәле белән алданмасын, үз изгелекләре белән алданмасын, аның кылган гамәлләре аны алданмасыннар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Берегез дә җәннәткә гамәл бәясенә кирмәячәк" диде. Берегез дә җәннәткә гамәл бәясенә, ягъни гамәл белән кирмәячәк диде. Әйе, гамәл сәбәп булачак, ләкин ул җәннәткә бәя түгел. Чөнки җәннәт тормышы ул мәңге тормыш. Күпме генә кылмасаң, җәннәтнең бәясен бер кашан да үти алмаячаксың. Бәлки бу Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте безнең гамәлләребезгә шундый җәза билгеләгәне өчен. Шуңар әйтте: "Я Аллаһның илчесе, хәтта син дә гамәлең белән җәннәткә кирмәйсеңме?" Ул әйтте: "Әйе, Аллаһ Тәгалә рәхмәтен күрсәтмәгән булса" диде. Яни Аллаһ Тәгалә бүләк итәчәк, гамәлләребез өчен җәза бирәчәк, һәм гамәл сәбәпле, ләкин гамәл бәясенә түгел. Шуңар бербез дә гамәле белән алданырга тиеш түгел. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب واستغفروه إنه هو التواب الرحيم.